Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Шакыр-шакырсыз Чаллыда Шамил Усманов урамын төзекләндерү эшләре башланды. Энергетик мәдәният йортының җитәкчесе Гөлзада Рзаева директор постыннан китә. Аңа алмашка кем килер? Күрелмәгән шедеврлар серләре. Тарихи туганы якны өйрәнү музеенда Новосибирск остасының микроминиатюралары күргәзмәсе ачылды. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 43 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 3 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 23 мартка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 19109 очрагы билгеле. Аларның 15869 терелгән, 73 узган тәүлектә. Чаллы мэры Наил Мәхдиев йогышлы авырулар хастаханәсендә ремонт эшләрен тизләтергә кушты. Язгы һәм көзге чорда авырулар санын артуы мөмкин. Шәһәр башлыгы сүзләренә караганда, эшләр атнасына 24 сәгать һәм 7 көн дәвамында ялларсыз оештырылырга тиеш. Моннан тыш, хәзер яңа җиһазлар сатып алу мәсьәләсе дә хәл ителә. Эшләр бара торган Б блогын көзгә тапшырырга планлаштыралар. Работы строительные продолжаются. Мы зашли на блок Б. Да, мы на блок Б зашли, помещения отданы, все коечные мощности, которые там были перераспределены, то есть строителям мы блок Б отдали. Работы по фасаду там идут вовсю, то есть работа активно организована. Шакырларсыз 23 марттан юлчылар Шамил Усманов урамын ремонтлый башлады. Халыклар дуслыгы һәм Хәсән Туфан проспектлары арасындагы участок яңартылачак. Хәзерге вакытта юл катламы нинди хәлдә? Хәбәрчебез күреп кайтты. Шамил Усманов урамында юлны 2017 елда төзекләндерә башладылар. Исегезгә төшерәбез, барлык эшләр дә бирде куркынычсыз һәм сыйфатлы автомобиль юллары милли проект кысаларында башкарыла. 2020 елда Вахитов проспектыннан Татарстан урамына кадәрге участок яңартылды. Бу максатларга 200 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Бу суммага юл катламын ремонтлау гына түгел, яктырткычлар, парковка урыннары төзүдә кергән. Быел чират халыклар дуслыгы проспектыннан Хәсән Туфанга кадәр барып җитте. Обязательно нужен ремонт. Тут много критериев. Почему? Во-первых, мы как водители убиваем свою ходовую. Во-вторых, тяжело ходить и тоже пешеходам. Они попадают и в лужи, и в ямы. Это ужас. Вот в том году здесь, ладно, заплатки поставили, но они сейчас будут вылетать. В общем, ремонт нужен. Ну, конечно, ну, кто сомневается-то? Обязательно ремонт дорог нужен. Потому что машины все, как говорится, дороги все в ямах, все в трещинах. Ездить невозможно на машинах. Әлеге участокны капиталь ремонтлау тендерын ПАТ унитар предприятиесе отты. Аукцион проведен 10 марта. Сегодня будет заключение договора. Победителем признано предприятие автомобильных дорог. Поэтому после заключения договора с завтрашнего дня приступим к проведению работы. Шәһәрнең башка урамнары һәм проспектлары да игътибардан читтә калмаячак. Автомобиль юллары предприятиесе эшчеләре чокырларны төзекләндерүгә керештеләр инде. Лилия Гатина, Русланбек Мухаметов, Александр Кащеев, Яңалыклар. Россия генераль прокуроры урынбасары Николай Шишкин Чаллыга шәһәрдәшләребез белән очрашуга киләчәк. Эш сәфәрендә аны Татарстан прокуроры Илдус Нафиков озата барачак. Гражданнарны кабул итү 25 мартта узам. Чаллыларның эшмәкәрләр бәлег булмаганнар хукукларын яклау, хезмәт хакын түләмәү, торак коммуналь хезмәтләр һәм башка сораулар белән көтәләр. 5292-63 яисә 523182 телефоннары буенча алдан язылу ачылды. Очрашу күзәтчелек ведомствосы бинасы 4202 адресы буенча узачак. Әгәр сезнең берәр нинди проблема бер часа шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксындырган яки бер чыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр, кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер.
Энергетик мәдәниет йортының алыштырғысы жетекшісі Гүлзада Рзаева директор постынан кетуі турында білдірді. Оның контракты май айында тамамлана. Әмма шуңада қарамастан ол учреждениеде эшләргә калача, қаңа алмашқа мәдәниет йортының хәзерге сәнгать жетекчесе Рөстәм Фаттахов килергә мөмкин. Әлегә аның кандидатурасы шәһәр җитәкчелеге тарафыннан карала. Исегезгә төшерәбез, Гүлзада Рзаева энергетик мәдәниет йорты белән 1979 елдан бирле җитәкчелек итте. Күрелмәгән шедеврларның серләре тарихи туган якны өйрәнү музейында Новосибирск остасы Владимир Анискинның микроминиатюралар күргәзмәсе ачылды. Останың барлыгы 230 эше бар, аларның кайберләре белән Чаллы музейында танышы була. Иң беренчеләрдән булып безнең төшерү төркеме дә легендар миниатюраларны күрде. Это выставка новосибирского миниатюриста Владимира Михайловича Анискина. Здесь представлены микроминиатюры. То есть это картины, изображения, скульптуры, сделанные в очень маленьком размере, микроскопическом размере. Мондай осталар бөтен дөньяда барлыгы 11 генә. Владимир Анискин күргәзмәсендә аның иң популяр үзенчәлекле эшләрен күрергә мөмкин. Барлыгы күргәзмәдә 34 эш бар. Люди делают такие вещи, которые очень сложно делаются. Потому что люди восхищаются таким рисунком, таким красивым изображением. Это настолько маленькие вещи, их можно разглядеть только под микроскопом. Это вообще, я очень удивлена, как это делается, как такие маленькие вещи некоторые люди создают. Микроминиатюраларны май уртасына кадәр карарга мөмкин булачак. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Александр Кощеев, яңалыклар. Бүгенге шулар иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35. Вы мечтали? Мы создали! В магазине «Светофор» перед Боровецким мостом еженедельно сырная среда. Только по средам все сыры по 299 рублей. «Светофор». Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23.